Татарстанның атказанган артисты Рүстем Асаев. Рүстем Бакиров сүзләре Тәлгат Валиев музыкасы батырларга. Қырында қалған дусларыңны шығармадың әти хәтердән. Батырларға мәңгі рәхмәтлебез, олар илгә җиңү китергән. Бөек җиңү көнен якын айткан, курку белмәс батыр солдатлар. Яралары әрнеп сызласа да, утқа кою кергән бит алар. Яралар әрнеп сызласа да, утқа кою кергән бит алар. Тимер ярчык кереп яшеренгән, баһадирдай көчле гәүдәңә. Шартлаткычта сине җиңә алмаган, Ходай үзе саклап йөргәнгә. Бөек җиңү көнен якын айткан, курку белмәс батыр солдатлар. Яралары әрнеп сызласа да, утка кою кергән бит алар. Яралары әрнеп сызласа да, утка кою кергән бит алар. Бәхилләшкән чакта улым диеп, соңгы тапкыр кыстың кулымны. Көч көдрәтең бирдең гомерлеккә, җиңеләйттең узар юлымны. Бөек җиңү көнен якын айткан, курку белмәс батыр солдатлар. Яралары әрнеп сызласа да, сер бирмәгән түзгән бит алар. Яралары әрнеп сызласа да, сер бирмәгән түзгән бит алар. Сиңа лаек уңган улларыңны да, туган җиргә тугры һәм тырыш. Имәндәй нык нәсел тамырыбыз, гөрләп тора безнең дә тормыш. Бөек җиңү көнен якын айткан, курку белмәс батыр солдатлар. Батыр солдаты булып илебезгә җиңү яулап кайткан бит алар. Батыр солдаты булып илебезгә җиңү яулап кайткан бит алар.